Армия хезмәтен Маис Шарипов шофер булып Әфганстанда үтә. Чираттагы рейста аларның колоннасы ут астында кала. Маис каты яралана. Солдатны коткару өчен табиблар барсында эшли. Әмма катлаулы операция ясарга мөмкинлек булмау сәбәпле снаряд кыйпылчыкларын чүпләп бетерә алмыйлар. Бүген дә бу тимер кисәкләрен Маис үз тәнендә йөртә. Хәрби бурычын үтәгәндә күрсәткән батырлыгы өчен Маис Шарипов Кызыл Йолдыз ордены белән бүләкләнә. Чарада чыгыш ясаган һәркем батыр әфганчының тыйнаклыгын, сабырлыгын билгеләп үтте. Мәктәптә үк төгәл фәннәрне үз иткән егет 1998 елда Казан дәүләт авыл хуҗалыгы академиясын тәмамлый. Бу вакытта ул район пенсия бүлегендә эшли. Яңа шартларда эшли башлаган бүлекнең нигезен салучыларның берсе була. Җитәкчесе Фәрида Ганиева Маисның һөнәри осталыгын аз сызыклады. Маис Муллахметович у нас действительно заслуживает большого уважения, так как он является не только у нас афганцем, да, но еще и он хороший специалист. И сегодня мы чествуем его и поздравляем, и говорим, это заслуженная его награда. И в свое время, сделав один шаг правильный в молодости, отдать долг Родине, и след остается надолго. Шариповлар үз көчләре белән йорт салып чыккан. Алар яшәгән первые урамында төзекләндерү эше бара. Район башлыгының урамыгызга каты өслекле юл җәелү бүләк булсын дигән сүзләрен чарада катнашкан Маисның урамдашлары да хуплап кабул итте. Нәрсә ул афган сугышы, нәрсә өчен алар сугышканнар, нәрсә ул патриотизм. Бу бик мөһим. Бүгенге көндә менә без инде күренеп торабыз, дөньялар тыныч түгел, һәм инде менә шундый алар да кайчандыр яшь 20 яшьлек җегетләр булганнар, һәм инде алар ул вакытта ук безнең ил өчен дип, Россия өчен, Советский Союз өчен дип каннарында түккәннәр, һәм инде менә аларны исән чагында шундый токталар ачу, исән чагында аларны хөрмәтләү бу инде бик кирәкле әйберләр. Бу көнне батырның күп санлы бүләкләренә бөек җиңүгә 75 ел медале дә өстәлде. Үзе дә Әфган утын кичкән Альберт Борханов та бер төркем Әфган сугышы ветераннарын бүләкләде. Локаль сугыш ветераннарының район иҗтимагый оешмасы рәисе Данил Госманов Маиска токта ачуның игәнәчесендә атады. Ул, дөресрәге, алар Маисның терәлеп торган күршеләре Кадрия һәм Илгиз Исламовлар. Маис Шарипов инде ул безнең өчен бик хөрмәтле. Минем үзем өчен инде мин кайсы гына мәктәпкә барсам да, кем белән генә очрашсам да, мин инде Маис Муллахметович белән һәр вакыт горурланам. Чөнки ул безнең районда бүгенге көндә яшәүче бердән-бер Кызыл Йолдыз ордены кавалеры. Аның батырлыгы инде безгә шиксез горурлык бирә. Әлеге чараны оештыруда безгә зур игъанәчелек күрсәтте Маис Муллахметовичның күршесе Кадрия Яхфаровнага. Biz аңа бик зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Менә бу мемориал токта, әмма токталар кую әле ул. Беренчедән хөрмәт булса безнең сугышчан дусларыбызга, аның икенче ягы бар. Безнең яшьләребезгә патриотик тәрбия бирү булып тора. Без үзебез шушы үзебезнең берлегебез белән, бердәмлегебез белән яшьләргә тәрбия бирүдә нинди дә өлеш керсәк инде, менә шу чаралардан без бик шат булып кайтып китәбез инде. Лайыклыларны исән чагында безнең арада булганда хөрмәтләргә кирәк. Аларның батырлыклары башкалар өчен матур үрнәк. Римма Авзалова, Мөнира Арсланова, Динар Нурутдинов, Муслим телевидениесе.